Резидә Зарипова. Шуртан бойырығы ясәвинең теләк кушуы. Бер гаиләнең 3 улы булган. Зурак икесе эш сөешән егетләр. Нинди эшкә генә тотынсалар да ахырына кадәр җиткерә белгәннәр. Ә өченчесе ясәви. Ялкауның да ялкавы. Җир шарында андыйны эзләп табуы да бик авыр. Малайларның зурлары үсеп, үзләренә ошаган һөнәрләр сайлаганнар. Иләнгәннәр, балалары да булган. Ата-аналары шундый булган, уңган малайлары өчен сөенеп туя алмаганнар. Төпчек малайлары ясәви. Укырга яратмаганнан надан булып калган. Көчкә мәктәпне бетергән, ижекләп кенә укып, күп дисәң, 100гә кадәр саный белгән. Ярый, уку аңа бирелмәгән ди. Ләкин физик эшләр дә эшләргә теләмәгән ул. Көнне буе телевизор карап, диванында сузылып яткан. Исе дә китмәгән. Тик бер әйбер белән горурланган икән ул. Дөньяда булган барлык яңалыкларны да белеп торган. Виртуаль рәвештә булса да, бөтен илләрне гизгән. Кайчагында ясәви ата-аналарына бик четерекле сораулар биргән. Аннан соң алардан артта калганнар дип көлгән. Мәсәлән, бер көнне ул әнисеннән былай дип сораган. Ә син пираньяларның кем икәнен беләсеңме? Пир сүзе булгач, бәлки гел бәйрәм итәргә ярата торган хатын-кызлардыр, дип җавап биргән анасы. Надан син, анай! Дип көлгән ясәви анасыннан. Пираньялар алар, шундый балыклар, бик куркыныч диңгез ерткычлары. Ә беләсеңме, дөньядагы иң биек бина кайсы илдә урнашкан? Дип ясәви атасына сорау биргән. Минемчә, Америкададыр. Ул бит дөньядагы иң бай ил. Дип җавап биргән атасы. Атай, син дә бик борынгы кеше инде. Дип атасыннан да көлгән ул. Иң зур бина 828 метрлы, димәк 163 катлы йорт кадәр, Дубай шәһәрендә урнашкан, Гарәп әмирлекләрендә. Мин барысыннан да акыллырак. Дип мактанган ясәви. Бәлки акыллырактыр да. Әмма оннан ни файда? Дип әйткәннәр ата-аналары. Без сине ашатып, эшертеп, киендереп торабыз. Тиздән картаеп бетеп, бөтенләй эшли дә алмабыз инде. Безсез бу акылың белән ничек яшәрсең соң? Ачлыктан үләрсең. Дип ризасызлыгын белдергән анасы. Эй, берәр нәрсә уйлап табырмын әле. Дип борчылмыйча күңелле генә җавап кайтарган ясәви. Шулайдыр инде, шулайдыр. Дигән атасы. Инде күптән берәр нәрсә уйлап тапкан булсаң, бер дә артык булмас иде. Әнә сакалың да үсеп беткән, ә син һаман шул диваныңда сөлек кебек сузылып ятасың. Ясәвинең ата-ана сүзләренә бер дә исе китмәгән. Ияләнгән. Җәйнең бер көнендә анасы ясәвине су буена барып кайтырга сораган. Су буена барып, балык тотып кайтыр идең, ичмасам. Шундый матур көн. Диванда яттың ни дә, елга буенда яттың ни, барыбер түгелмени. Баш артын кашып куйган да ясәви ризалашкан. Нигәле рәхәтләнеп су буенда якты кояш белән хозурланып, кошлар сайравын тыңлап, яшел чирәмдә аунап ятмаска. Шулай итеп,
кармагын суга аткан ясәви. Ширемдә ятып көтә башлаган. Озак яткан муланда әллә озак түгелме, ансы мөһим түгел. Яткан да, йоклап китәм дигәндә генә, кинәт кармагының селкенеп куйганын күргән. Әйтерсең, әйбәт кенә чиртеп маташа. Ясәви ничектер бик җитез генә урыныннан сикереп торган да кармагын тартып чыгарган. Судан күккә очкандай бер зур шуртан килеп чыккан. Шәп уха килеп чыгачак моннан. Дип уйлап куйган да ул, шул ук мизгелдә балык аның чиләгенә килеп төшкән. Бераз гына көтәм дә, тагын бераз гына балык тотам да, аннары өйгә кайтам. Дигән ясәви. Кармагын тагын суга атам дигәндә генә, ясәви бер тавыш ишеткән. Миңа никтер яхшы түгел. Хәлем китте. Җибәр мине. Дигән тавыш. Ясәви як-ягына борылып караган, әмма берәүне дә күрмәгән. Кинәт аңа тагын теге тавыш ишетелгән. Җибәр мине, ясәви. Менә сиңа мугҗиза! Дип кычкырып җибәргән ясәви. Шуртан кешечә сөйләшә ала. Җибәр мине, ясәви. Мин сиңа хезмәт күрсәтермен. Дип кабатлаган. Ышандылар ди сиңа. Дип көлеп җибәргән ясәви. Аха, куркып калдыңмы? Шул куркуыңнан хәтта сөйләшә дә башлагансың. Ярар, анайның кәчтерүле өчен әләккәч, тиз кешечә сөйләшүеңне онытырсың. Балык кебек тынарсың. Юкка, алай дисең, ясәвием. Ни телисең, шуны сора. Теләсә кайсы теләңне үтәрмен. Дигән балык. Бер чиләк тулы балык телим. Дип көлеп әйткән ясәви. Шунда ук судан бер артлы балыклар сикереп чыга башлаган. Ясәви чак чиләген тотып өлгергән. Мугҗиза! Дип кычкырган ясәви. Мондагы балык бер атнага җитәчәк. Анай сөенер инде. Ярар, җибәрәм мин сине. Балыгым булай да күп. Чиләгеннән балыкны алып суга атам дигәндә генә, кинәт башына бер уй килгән. Гомердә булмаган хәл бит. Сөйләшә торган шуртан. Юк, өйгә алып кайтыйм әле мин аны. Тазга су тутырмын да, шунда җибәрмен. Ата-анай белән рәхәтләнеп сөйләшсен. Әнә, аларның вак-төяк теләкләрен үтәр, мине тынычлыкта калдырырлар. Булай да бар нәрсәм дә бар. Ясәви уй-фикерләрен җыеп тупларга өлгермәгән, янәдән балык тавышы ишетелгән. Ирексез тормышта яши алмыйм бит мин. Теләкләрне дә бары тик мине тотып алган кешеләрне генә үтим. Җибәр син мине, ясәви. Мин синең бар теләкләреңне үтәп торырмын. Сиңа бары тик шул сүзләрне әйтәсе булыр. Шуртан боерыгы минем теләк кушу буенча шуны телим. Бер мизгелдә үтәрмен. Ярар, күндердең мине. Бар инде 100, тик алдама. Дип кисәткән дә ясәви шуртанны суга җибәргән. Үзе чиләк тулы балыгын тоткан да өйгә кайтып киткән. Авылдагылар ясәвине күреп гаҗәпләнгәннәр. Ясәви, диваныннан торган, әле җитмәсә балык та тоткан, дигәннәр. Ясәвинең анасы бик сөенгән, бик тәмле уха килеп чыккан. Шулай итеп, диванда яткан егет уен уйлаган. Тагын берәр нәрсә сорап карамаска микән шуртаннан? Үтәсә бик яхшы, үтәмәсә зарар юк. Дигән ул.
Ясәви абыйларыннан көнләшкән. Бигрәк тә аларда iPhone булганга. Берәрсе белән сөйләшкәндә алар һәр чак бик эшчән, җитди күренгәннәр. Ясәвинең дә iPhone-лы буласы килгән. Абыйларныкына караганда текәрәк iPhone кирәк булган аңа. Шыпырт кына ул теге сүзләрне әйтеп караган. Шуртан бойрыгы минем теләк кушу буенча соңгы модельдәге iPhone телим. Ясәви бу сүзләрне әйтеп бетерүгә, аның кулында яңа iPhone барлыкка килгән. Бу мөгъҗизадан егетнең авызы ачылып калган. Алдамаган балык. Балык булса да үз сүзендә тора. Дигән ул. Шулай итеп, Ясәви яңа уенчыгы белән диванда көннәр буе сузылып яткан. Хәтта Шуртаны турында оныткан. Әнисе аны кибеткә ашамлыклар алып кайтырга сорагач кына кинәт балык исенә төшкән. Егет башта Шуртаннан анасының теләген үтәргә сорарга уйлаган. Ләкин бераз уйлап торгач, әгәр кибеткә ул үзенең теккә машинасында барып кайтса, яхшырак булыр дигән. Минем теләгемне үтәсен әле. Юкка гына иреккә җибәреп икенче гомер бүләк иттемме мин аңа? Дип уйлаган да теге сүзләрне әйткән. Шуртан бойрыгы минем теләк кушу буенча үземнең машинамны телим. Ясәви тәрәзәдән барып караса, ишек алдында текә машина тора икән. Капот белән кыр-кырлары кояшта ялтырып торалар. Машина өр-яңа. Яңа гына салоннан кайткан диярсең. Егет машинасына утырган да җил фердәтеп кибеткә барып җиткән. Дөресен генә әйткәндә, кибеттә ерак булмаган. Ни бары 500 метр тирәсе. Ләкин диванда ятучы Ясәви өчен сәгатенә 40 километр тизлектә зур тизлек. Әмма ансы мөһим түгел. Иң кызыгы шул. Ул машинасында күршеләрнең йортлары каршысыннан узган. Күршеләр Ясәвинең руль артында утырганын күреп, бер артлы йөгерешеп чыкканнар. Мондый яңалыкны сөйләшеп, гәпләшеп алырга кирәк булган. Бер атна эчендә икенче тапкыр егет барысында шаккаттырган. Шул арада Ясәви яңа уйга чумган. Әгәр дә бу шуртан алга табада шундый сүзендә тора торган булса, мин бай һәм данлыклы кешегә әйләнә алачакмын. Әлегә кара диңгез буендагы алтын кымлыкта ял итәсем килә. Шуртан балык төгәллекне яраткан, сүзендә торган һәм һәрбер теләкне вакытында сыңармыйча үтәп барган. Бер мизгелдә Ясәви кара диңгез буенда яткан. Пляж, алтын кымлык, диңгез. Моңа кадәр диңгез күрмәгән кеше өчен тагы ни кирәк? Берничә көн Ясәви җәннәттә сыман яшәгән. Шуртанны исенә дә алмаган. Ләкин бер вакыт диңгез буендагы зур матур йортларны күргәч, ул уйга чумган. Диңгез янәшәсендә искиткеч бер йортың булса, яхшы булыр иде ул. Шуртан шундук Ясәвинең теләген чынга ашырган. Шулай итеп, егет диңгезгә карап торган искиткеч зиннәтле йортның диванында ята икән. Башын түшәмгә күтәреп караса, анда күз явын алырлык бәллүр люстра эленеп тора. Әйтерсең, анда Салават күперенең барлык төсләре дә чагылыш тапкан. Йортта гадәти булмаган тынычлык булган. Анасының зар моңы да,
атасының мыр-мыр килүе дә берсе дә ишетелмәгән. Бөтен дөньясында бер үзе калган сыман. Шунда Ясәви былай дип уйлаган. Эх, янымда бер шибәр хатын да булса, бәхетем тулы булыр иде минем. Ясәви тизрәк теләген Шуртанга җиткерергә ашыккан. Менә егет хәтта диваныннан сикереп торып, шибәр кызны каршы алырга җыенган. Караса, креслода бер йөзгеч канатын тәрәзә төбенә куеп, икенчесен асылындырып, балык утыра икән. Син нәрсә минем теләгемнән телсез калдыңмы, әллә ишетеп бетермәдеңме? Дип кычкырып җибәргән Ясәви. Барысын да ишеттем. Тик синең бу теләгеңне үтәмим. Дип тыныч кына җавап биргән Шуртан. Нигә әле ул алай? Бәлки, шибәр туташ, ул син үзеңдер, ә мин синең сихреңне кайтарга тиешмендер. Дип табышмакны шишәргә тырышкан егет. Әлеге хәлнең шулай килеп чыгуы Ясәвигә бер дә ошамаган. Шибәр хатының булу ул бик яхшы. Әмма аннан соң аның теләкләрен кем үтәр? Борчулы уй-фикерләрне Шуртанның тавышы бүлдергән. Мин шибәр туташ түгел. Мин Шуртан. Ә синең теләгеңне мин үтәмим. Син Кара диңгез буйларында рәхәтләнеп, кызынып ял итеп ятканда, мине синең күршең Азат кармагына эләктерде. Мин икегездән берегезнең генә теләген үти алам. Әлбәттә минекен. Мин сине беренче тоттым. Дип әйтергә ашыккан Ясәви. Юк, мин былай уйладым. Сез икегез дә мине тоттыгыз. Әмма синең теләкләрең көннән-көн зурая. Шиген белми башладылар. Ә Азат миңа баштан ук аңа бер нәрсә дә кирәкми дип әйтеп куйды. Машинасы бар, үзе йортын салып куйган, яраткан эше дә бар. Ул мине кызганудан суга кире атарга әзер иде. Иң изге теләгеңне әйт, үтим, дип күндердем мин аны. Ул озак уйлап тормады. Тукта, үзем әйтеп бирейме ни әйткәнен? Дип бүлдергән Ясәви. Миллиардер буласым килә дидеме? Дөрес әйтмәдең. Дип көлгән аннан Шуртан. Азат иләрендә һәр вакыт мәхәббәт яшәвен, балаларның олыларны хөрмәт итүләрен теләде. Вот җүләр бу Азат. Кешенең акчасы күп булган саен аны күбрәк ярата һәм хөрмәт итәләр. Дип каршы килгән Ясәви. Синең белән бәхәсләшеп тә тормыйм. Син мине җибәр. Синең өчен бик күп эшләдем инде. Дигән Шуртан. Юк, Дигән Ясәви. җибәрмим. Егет Шуртанны тотып алмакчы булган, ләкин бер мизгелдә Шуртан да яр буендагы зиннәтле зур йорт та, диңгез дә юкка чыкканнар. Ясәви үзенең искереп беткән диванында ятып калган. Ишек алдындагы өр-яңа машина да, өстәл өстендәге iPhone да юк булганнар. Ах, син уятсыз балык. Минем белән шаярырга уйладыңмы ни? Менә хәзер сине тотам да бөтен йөзгечләреңне йолкып атып, чистартып, уха пешерергә кәчтүрелгә атам. Дип, елгага таба ашыккан ачулы Ясәви. Җәяү чапкан, эшсезлектән шактый симергән булган ул. Елга буена килеп җиткәч, Шуртанны чакыра башлаган. Шуртан, Шуртан балык,
елга буена йөзеп кил. Мин бит сиңа үзем бар. Дигән ул. Шуртан озак көттермәгән. Йөзеп килгән. Тыңлыйм сине, Ясәви! Дигән Шуртан. Ясәви балыкны эләктереп алам дип башы белән суга сикергән. Ләкин Шуртан авырайган Ясәвидән айырмалы буларак бик акыллы, җитез һәм өлгер булган. Ул тиз генә йөзеп качкан. Ә Ясәви балта сыман төпкә төшкән. Хикмәт шунда ки, елга буенда күпме ел яшәп, ул тәки йөзәргә өйрәнмәгән. Ясәви хәтта суга керергә иренгән. Кире чыгасы да була дип борчылган. Егет үлеме җиткәнен тойган. Шунда ул Шуртанны җибәрмәгәнен. Ә җибәрмәгәч, аның теләге үтәлергә тиеш икәнен уйлаган. Бик авырлык белән булса да, су астында уйларын җиткерергә тырышкан. Шуртан, кадерлем, ярдәм ит. Коткар, соңгы тапкыр сорыйм. Дигән Ясәви. Ә Шуртан былай дип җавап кайтарган. Сайла! Я елга төбендә үләсең? Я диваныңнан торып эшләргә китәсең? Дигән. Эш! Дип авызын гына ачарга өлгергән Ясәви авызына су тулып тончыга язган. Әмма Шуртан бик акыллы булган. Егетнең ни әйтергә теләгәнен аңлаган. Шундук Ясәви үзенең диванында юп-юеш килеш ята торган булган икән. Егет диваныннан сикереп торган да, киемнәрен алыштырып ишек алдына чыккан. Караса, атасы койма төзәтә. Атай, сиңа булышыргамы? Дип сораган ул атасыннан. Атасы гаҗәпләнеп Ясәвигә караган да, кулындагы чүкеч белән кадакларны аңа сузган. Егет әтисе сыман баш артын кашып куйган да, бераз уйлап торганнан соң эшкә керешкән. Койманы төзәтеп рәтләп куйган, соңыннан өй астыннан анасы кышка әзерләгән вәринҗәләрне урынына ташыган. Көн дәвамында бик күп эшләгән ул. Атасы шаккатып карап торган, ә анасы көлемсерәп былай дигән. Күптән башын айнытып дөрес якка эшләп китсен өчен өстенә чиләк белән салкын су аударасы калган аның. Иншалла, хәзер акылга килер. Дигән атасы. Автордан әйтелгән сүзләр. Кадерлеләрем минем, хыялланыгыз, әмма онытмагыз. Хыяллар эштән айырылырга тиеш түгел. Укыдылар Юрий Павлов һәм Гүзәл Шәмәрдәнова.